Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва таби'ихим ажмаин. Пәйгамбәрлекнең 10-нчы елын әйттек инде алдагы чыгышларда кайгы елы дип атыйлар. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламга бер атлы ике кайгы килә. Иң беренчесе аның гомер буе аңа ярдәм иткән, таянышы, киңәшчесе булган абыйсы Абу Талиб үлеп китә. Һәм инде без аны әйттек, ул кызганычка каршы ислам динен кабул итмичә мушрик хәлендә үлә һәм кыямәт көнендә ул җәһәннәмгә керәчәк ди. Соңыннан тагы да зуррак бер шундый сынау килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламга. Аның хатыны, беренче ислам динен кабул иткән кеше Хадиша бинт Хувайлид үлеп китә. Шушы ике вакыйганы санаулы көннәр генә айыра. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламның кысрыклаулар тагы да көчәеп китә, чөнки аның инде ярдәмчесе, таянышы калмый. Шушы вакытта Мәккәдә дәгъват кылырга мөмкинлекләр булмагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Таифка барып, дәгъват кылып карый. Һәрбер ишеккә кирип, һәрбер өйгә кирип, ислам диненең асылларын аңлата, ләкин инде кызганычка каршы кешеләр ислам динен кабул итмиләр. Ул гына да түгел, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга ташлар атып, аны куып чыгаралар. Шушындай авыр вакытларда Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның билгеле инде күңеле сыкрый, ул үзеннән гаепне эзли, нәрсә булды микән дип. Соңыннан Аллаһ Раббыбыз аңа инде шатлыклы хәбәр ирештерә. Коръәндә Җин сүрәсе бар, шуның инде 16 аяты җиннәрнең сөйләгәннәре турында килә. Алар инде шушы җир буйлап йөргәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның Коръән укыганын ишетәләр. Һәм инде бер төркем җин Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен ишетеп, Аллаһның рәхмәте белән һидаятны табалар, туры юлны табалар. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шушы вакыйганы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламга иңдерә, аңлата, һәм инде ул тырышлыкларын куйса, Аллаһ Тәгалә үзе китерүче, дингә кемне теләсә шуны китергәнен инде Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга аңлатып, аның күңелен тынычландыра. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яңа көч белән шушы дәгъват эшенә киридән ныклап тотына. 11-нче Пәйгамбәрлек елында Ясриптан хаҗ кылыр өчен 6 кеше килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларны күреп, бергә-бер сөйләшә, аларга диннең асылларын аңлата һәм тегеләре шундук ислам динен кабул итәләр. 2-нче елны инде, ягъни 12-нче Пәйгамбәрлек елында Ясриб шәһәреннән, бүгенге көндә Мәдинә шәһәре дип атала, шуннан инде 12 кеше хаҗ кылырга мөселман хәлендә инде киләләр. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларга шулай ук инде диннең асылларын аңлата һәм инде беренче гакаба антын ала. Алар һәрберсе ширк кылмаска, зина кылмаска, балаларын үтермәскә дип ант итәләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям Ясриб шәһәреннән килгән 12 кешегә ияртеп, Мусгаб ибн Гумайр радиллаһу анһуны дәгъват белән Мәдинәгә җибәрә, Ясриб шәһәренә җибәрә. Һәм инде Мусгаб зур тырышлыклар куя, аның сәбәпле бик күп кешеләр ислам динен кабул итә. Һәм инде иң соңыннан калып инде Усайд бин Худайр һәм Саад ибн Мугаз ислам динен кабул итәләр. Алар инде үзләренең кабиләләренең башлыклары була. Бер көнне инде алар икесе күршәләр, Саад Худайрга әйтә, Усайдка әйтә, бар әле син анда барып бу кешеләрне куып җибәр, безнең халкыбызның башын исәнгәрәтмәсеннәр, башларын катырмасыннар, үзләренең диннәрен тапмасыннар дип. Һәм инде Мусгаб янына Усайд баргач, Мусгаб әйтә, тыныч кына, әйдә ди, утыр, әгәр дә минем сүзем ошаса, тыңларсың, ошамаса, китерсең ди. Тегесе инде бу гадел килешү дип әйтә дә һәм утыра. Соңыннан инде шунда булган кешеләр риваят кылалар, һәм без аның йөзеннән ислам динен кабул итәчәген аңладык дип. Аның йөзе балкый башлады дип. Мусгаб аңа инде динне аңлатып бетергәч, диннең асылларын аңлаткач, Усайд әйтте, сезнең динне ничек кабул итәргә дип. Соңыннан инде аңлаттылар, гусул куйнасың ди, 2 рәкать намаз укыйсың һәм инде ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ сүзләрен әйтәсең дип. Ул ислам динен кабул итә. Һәм инде әйтә, әнә тегендә Саад ибн Муаз, әгәр дә ул ислам динен кабул итсә,
аңа ияргән Бәну Ашхал кабиләсе дә тулысынча кабул итәчәкләр ди. Шуңа да мин аны хәзер сезгә алып килермен, хикмәт белән динне аңлатыгыз ди. Соңыннан инде Усайд хәйлә белән Саат ибн Мугазны алып килә һәм аңа да диннең асылларын аңлаталар һәм ул Аллаһның рәхмәте белән ислам динен кабул итә, аңа ярып аның бөтен кабиләсе ислам диненә керәләр. Инде 13-нче пәйгамбәрлек елында Ясриб шәһәреннән 70-тән артык кеше мөселман булып хаҗ кылырга киләләр. Расулullah саллаллаһу алейхи ва саллям алар белән очрашып сөйләшә, аның белән инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга ияреп, әле ул вакытта мөшрик булган абыйсы Әл-Габбас ибн Габдул-Мутталиб тәяреп бара, һәм инде беренче булып Габбас сүзләренә башлап җибәрә. Сез Мөхәммәднең безнең арабызда булган урынын беләсездер. Без аны инде бөтен кешеләрдән яклап киләбез, һәм әгәр дә ул сезгә китсә, сез аны ярдәмсез калдырмассызмы дип әйтәләр. Һәм инде Мәдинә әһелләре, Ясриб әһелләре Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны без бер вакытта да ташламаячакбыз дип инде сүз бирәләр, һәм инде соңыннан Расулullah саллаллаһу алейхи ва саллям алар белән сөйләшә башлый. Һәм инде иң соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям алардан ант ала. Бу икенче Гакаба анты дип атала. Аның пунктлары түбәндәгеләр. Иң беренчесе инде Мәдинә мөселманнары бөтен хәлдә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга буйсынырга тиешләр иде. Икенчесе ярлы чакта да, бай вакытта да малларын Аллаһ юлына тотырга дигән. Өченче пункт яхшылыкка чакырырга, начарлыктан тыерга. Дүртенчесе кеше сөйләүгә карамастан Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итәргә. Һәм инде бишенчесе үзләрен, балаларын саклаган кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны да якларга, аны ярдәмсез калдырмаска. Һәм инде Расулullah саллаллаһу алейхи ва саллям сөендереп әйтә, һәм кем дә кем шушы эшләрне үти, аңа инде бердән-бер әҗер, ул да булса җәннәт булыр дип Мәдинә мөселманнарын сөендерә. Шушы җыелышның ахырында бер шайтан инде шушы җыелышны күреп ала һәм инде кычкырып җибәрә. Фәлән-фәләннәр, Аус һәм Хазраҗ кабиләсеннән булган фәләннәр ислам динен кабул иттеләр, диннән чыктылар, мөртәт булдылар дип кычкыра башлый. Соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде ипләп кенә шушы сахабаларга таралырга куша. Икенче көнне инде Курайш кабиләсендәге булган кешеләргә шушы хәбәрләр килеп ирешә. Янәсе Ясриб шәһәреннән килгән кешеләр ислам динен кабул иткәннәр дип. Ләкин инде буларның күпчелеге бу хәлләрне белмәгән булалар. Шуннан инде мөшрикләр килеп, шушы сез ислам динен кабул иттегезме, әллә мөртәт булдыгызмы? Аллаһ белән ант итәбез, сезнең белән безнең сугышасы килми. Ләкин сез инде ислам динен кабул итсәгез, Мөхәммәднең диненә иярсәгез, без сезнең белән сугышырга мәҗбүр булачакбыз дигән сүзләрне әйтәләр. Ләкин инде Ясриб шәһәреннән килгән әле араларында булган мөшрикләр бу хәлләрне белмиләр, Гакаба вакыйгаларын. Алар инде юк, Аллаһ белән ант итәбез, без үзебезнең динебездә дип Курайшларның күңелләрен тынычландырып җибәрәләр. Һәм инде шушы Ясриб караваны кире инде хаҗ гамәлләрен үтәп, үзләренең шәһәрләренә кайтып китә. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның уммәтенә шушындай үзенең рәхмәте итеп Ясриб халкын һәм аның җирләрен насип итте. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның уммәтенә хиҗрәт кылырга, ягъни күченеп китәргә рөхсәт итте. Һәм инде сахабалар берәм-берәм күчеп китә башладылар. Алар арасыннан Әбу Сәләмә, мисал өчен, ул күчеп киткәндә, аның инде хатынының туганнары, хатынны без инде үзебезнең туганыбызны җибәрмибез, сиңа дип каршы килделәр, һәм инде Әбу Сәләмә артыннан җибәрмәделәр. Үз чиратында Әбу Сәләмне яклап туганнар, инде алайса без сезгә баланы да бирмибез дип, баланы тарткалый башлыйлар, һәм инде Әбу Сәләмәнең улының кулын чыгаралар, тайдыралар. Шуннан соң инде Әбу Сәләмә бер үзе генә хиҗрәт кылырга мәҗбүр була. Ләкин инде вакытлар үткәч, шушы хатынның сагышы басылмау сәбәпле, аның хатыны Сәләмәне дә җибәрәләр. Соңыннан Сухайб дигән бер сахаба була. Ул инде Сухайб ар-Руми дип тә атыйлар, инде аны Румлы дип әйтәләр. Ягъни төп Мәккәле кеше булмый. Ул Мәккәгә килеп
төпләнгән була һәм шунда әйбәт кенә инде мал җыеп байып киткән була. Ул хиҗрат кылырга теләгәч, аны Мәккә мөшрикләре уратып алалар һәм әйтәләр: "Син безнең кырга килгәндә, безнең шәһәребезгә күчеп килгәндә син бер нәрсәсез килдең. Бер нәрсәң юк иде, без сине җибәрмәйбез" дип. Сухайб әйтә: "Әгәр дә мин сезгә шушы булган бөтен малымны бирсәм, сез мине җибәрерсезме?" дип. Мәккә мөшрикләре: "Алай булса җибәребез" дип әйтәләр. Һәм инде Сухайб бөтен байлыгын калдырып Мәдинә шәһәренә хиҗрат кыла. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде аны искә ала, ни яхшы килешү төзеде Сухайб дип. Ягъни иң отышлы килешүне төзеде. Бу дөнья малын бөтен киеп биреп бетерсә дә, Аллаһ Тәала аңа инде ахиратта җәннәтен әзерләп куйды дип Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аңлатты. Гомар ибн аль-Хаттаб радиллаһу анһу ачыктан-ачык инде чыгып китте. Ачыктан-ачык инде ул батыр кеше иде. Ул ачыктан-ачык хиҗрат кылды. Һәм аны берәү дә туктата да алмады, берәү дә аңа каршы да килә алмады. Һәм инде 2 ай үтүгә Мәккә шәһәрендә бары тик Абу Бәкр радиллаһу анһу, Расулуллаһ Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям һәм инде Гали радиллаһу анһу гына калганнар иде. Һәм инде көннәрнең бер көнендә Абу Бәкр дә инде хиҗрат кылырга җыенып йөргәндә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Туктала, Абу Бәкр, бәлки миңа да рөхсәт ителер" дип. Һәм инде Абу Бәкр сөенеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга да рөхсәт ителгәнен көтә башлый. Һәм инде Гайша анабыз искә ала: "Бер көннең иң иссе вакытында Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның безгә таба килгәнен күрдек" ди. Гайша анабыз Абу Бәкр радиллаһу анһуның кызы иде. Көндез ул битен каплый безгә таба юнәлде ди. Һәм инде Абу Бәкр әтием ди күрде дә шушы манзараны, әйтте: "Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям көпә көндез исседә кешеләр йөрмәгәндә килә, димәк бик тә мөһим эш белән килә" дип. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям рөхсәт сорап керә. Абу Бәкргә ул хәбәр итә: "Миңа да Аллаһ Тәала хиҗрат кылырга рөхсәт итте" дип. Һәм инде Абу Бәкр сорый: "Мин синең юлдашың булырмынмы, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям" ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бәкрне сөендергәч, ул инде үкси сөенечтән елый башлый. Гайша анабыз искә төшерә: "Минем ди сөенечтән Абу Бәкрдан да ныграк елаган кешене күргән булмады" ди. Ягъни шушы аңа ләккән зур бер ниғмәт, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның иптәше булып бергә хиҗрат кылу ниғмәтеннән ул инде Аллаһ Тәаләгә карата шөкрана кылып, инде сөенечтән үкси җылый. Һәм инде кабатлап китәбез, Гайша анабыз әйткәнчә, сөенечтән бердән бер кеше менә шу Абу Бәкр гына менә шулай итеп елады ди. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям белән Абу Бәкр бергәләп хиҗрат кылырга булалар. Бу вакытта инде Мәккә мөшрикләре барган җәмгыятьтә барган хәлләрне күрәләр, мусламаннарның берәм инде Мәккәне ташлап киткәннәрен күрәләр, һәм инде буларның күңелләренә курку керә, чөнки Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям башка җиргә күченеп китеп, әгәр дә ул кешеләр ислам динен кабул итсәләр, безгә кире ди сугыш белән килерләр дә, безне юк итерләр дигән курку керә. Һәм инде алар ашыгыч рәвештә үзләренең инде җыелыш була торган йортларына җыелалар һәм төрледән төрле фикерләрне бер-берсенә әйтә башлыйлар. Кемдер әйтә: "Мөхәммәдне дип бәйләп куйык, бер кайда китмәсен" дигән диючеләр дә бар. Без аны ди тимер киемнәр белән кигереп куйык, шунда үлсә үлер, үлмәсә калыр дип. Һәм инде бу вакытта шушы җыелышка Иблис үзе карт кеше кыяфәтендә килеп керде, аксакал кыяфәтендә килеп керде, аның өстендә ефәк чалма иде. Аннан инде Курайш кафирләре сорыйлар: "Эй хөрмәтле карт, син кем?" дип. Тегесе әйтә: "Мин Нежд җирлегеннән килгән картмын" ди. "Һәм сезнең инде фикерләүшегезне тыңларга килдем" ди. Аны да инде чакырып кертәләр һәм инде иң соңгы фикерне Абу Җахл әйтә: "Берегезнең дә ди башына килмәде ди җүнле фикер. Без хәзер җәмгысе без монда 12 кабилә, шуның берсе инде Мөхәммәднең кабиләсе, калган 11 кабиләдән һәрберсеннән иң көчле егетләрне алыйк, һәрберсенә кылыч бирик һәм инде Мөхәммәдне бер үк вакытта 11 кеше кадап үтерсен" ди. Һәм без аның гаиләсенә дияне генә түләрбез, чөнки аның гаиләсе
11 гаиләгә каршы сугыша алмас. Без аның диягенә түләп котылырбыз да, Мөхәммәднең китергән зыяныннан үзебез дә ял итербез дип әйтәләр. Һәм инде менә шушы вакытта җыелышка килгән Иблис әйтә, иң дөрес фикер менә шушы булды дип. Һәм инде менә шушы бәдбәхетләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламне үтерергә дигән карар кылалар. Төнне инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлламның йортын әйләндереп алалар. Бу вакытта Абу Джахл тәкәбберләнеп әйтә: "Менә без бүген Мөхәммәднең эшенә дә, үзенә дә нокта куябыз. Кая аның вәгъдә иткән җәннәтләре, кая аның ярдәмчеләре" дип, инде шулай тәкәбберләнеп, шушындай начар сүзләр сөйли Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям турында. Ләкин Аллаһ Таала Коръәндә әйтә: "Мин дә хәйләләр корам" дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямга ул булачак хәлләрне, Курайшитларның карарларын инде җиткергән була, һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең инесе Гали радиллаһу анһуга әйтә: "Бүген син минем урынымда йоклап тор, һәм сиңа бернинди дә зыян килмәс" дип. Гали шундук инде риза була. Соңыннан шушы бәндәләр төннең уртасында килеп Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллямны үтерер өчен аның йортын камап алгач, Аллаһ илчесе Аллаһның рәхмәте белән күренмичә аларга чыгып китә. Ул аларның араларыннан үтә, Ясин сүрәсенең 9-нчы аятын укый дип риваят кылалар, һәм инде аларның өсләренә тузаннар, җирләр инде сибеп чыгып китә. Ул аятларда инде Аллаһ Таала әйтә: "Без аларның каршыларына пәрдәләр куйдык, һәм алар шул сәбәпле күрмиләр" дип. Шушы аятларны укый, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям ипләп кенә инде үзенең дусты булган Абу Бакр янына чыгып китә. Бу вакытта Курайшлар янына бер бәндә килә һәм әйтә: "Сез нишләп торасыз?" дип. Абу Джахл әйтә: "Без Мөхәммәдне үтергә дип җыелдык" дип. "Сиң әле яңгына бит, сезнең башларыгызга тузан сибеп чыгып китте бит" дип әйтә. Башларын карыйлар, чынлап та башларына ком салынган. Соңыннан инде теге ишекнең ярыгыннан карыйлар, анда кемдер йоклап ята. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның инде ул шапаны белән ябынган Гали була. Һәм инде бөтенесе уйлыйлар: "Бу Мөхәммәд" дип. Һәм инде иртә җиткән көтәләр. Иртә җиткәч, тегесе инде чыккач, "Без аны үтеребез" дип. Бу вакытта инде Абу Бакр һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям икенче еш йөрелми торган юл буенча Ясриб шәһәренә таба юл тоталар. Һәм инде алар иң беренче шитеп инде Саур дигән тау куышына барып урнашалар. Шунда алар 3 көн торалар. Иртән Гали радиллаһу анһу килеп чыга, һәм инде мушриклар аптырап калалар, чөнки алар инде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламны көттеләр, ләкин каршыларына бөтенләй башка кеше чыкты. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның кая икәнлеген сорыйлар. Алар Гали радиллаһу анһу белмим дип әйтә. Соңыннан инде Абу Бакрның өенә китәләр. Абу Бакрның кызы Әсма чыга. "Кая әтиең?" дип сорагач, Абу Джахл тегесе белмим дип әйтә, чынлап та белмәгән була. Абу Джахл инде Әсманың яңагына китереп суга, шул сәбәпле Әсманың колагыннан алкалары оча ди. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның инде артыннан изләүчеләрне җибәрәләр. Бөтен Курайшлар инде умартаны туздырган бал кортлары очкан кебек, инде Курайш мушрикләре дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның артыннан ябырылалар. Алар төрле яклап эзләп карыйлар. Һәм инде шушы Саур дигән җиргә килеп җиткәндә дә, шушы Саур тауына килеп җиткәндә дә, тау куышында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям белән Абу Бакр ятканда, бер мушрик килеп җитә. Инде ул анда терәлгән була. Аның инде аякларын Абу Бакр күрә һәм инде борчыла башлый. Ул инде әлбәттә үзе өчен борчылмый, бәлки инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям өчен борчыла. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям Абу Бакрны тынычландыра: "Ла тахзан, инналлаһа ма'ана." "Эй Абу Бакр, син борчылма, Аллаһ Таала безнең белән" дип. Һәм инде килеп җиткәч, бик аз гына ара калгач, шунда теге кеше пәрәвез күрә. Инде Аллаһның рәхмәте белән бер җирдә күгәрченнәр уя ясаган була, һәм инде монда гасырлар буе кеше кирмәгән бит дип кире борылып китә. Аллаһ Таала үзенең илчесен саллаллаһу алейхи ва сәлламны шушылай итеп саклап калдыра. Соңыннан Курайшитлар тынычлангач, Абу Бакр
радиллаху анху һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Абдулла ибн Урайкит дигән Мәккә кешесен юл күрсәтүче итеп алалар. Ул инде мушрик булса да, аңа ышанып, инде үзләренең гомерләрен тапшыралар һәм инде Абдулла ибн Урайкит бөтенләй икенче юллар белән аларны Ясриб шәһәренә алып китә. Юлда берничә вакыйга була. Шуның берсе Мәгъбәд янында туктап торалар. Мәгъбәд дигән хатын була. Аның инде палаткасында юлчыларны инде ул сыйлап җибәрә торган була. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям да шушы җирлектә туктап китә. Мәгъбәд тансырый, синдә безнең өчен берәр әйбер юкмы ашарга дип. Тегесе әйтә: Аллаһ белән ант итәм, әгәр дә булса мин сез сораганны көтмәс идем, үзем сезгә чыгарып бирер идем ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер сарыкны күрә. Әнә теге сарык ди. Аны саусаң буламы ди. Мәгъбәд әйтә: ул ди хәле булмау сәбәпле көтүгә чыга алмады да инде ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям рөхсәт сорап инде аны сава. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән аның җиленнәре тула, һәм инде бөтен савытларын тутырып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сава. Соңыннан инде шушы җирлектән кузгалып киткәч, Мәгъбәднең ире кайтып керә, сарыклары белән, һәм инде Мәгъбәд шушы булган вакыйганы тасвирлый, бәйнә. Һәм инде аның ире әйтә: Аллаһ белән ант итәм, бу Курайшлар арасыннан чыккан кешедер, аңа каршы көрәшә торган кешедер. Һәм инде минем гомрем булса, мин аңа иярәшәкмен дигән сүзләрне әйтә. Һәм юлда тагын шундый вакыйгалар була. Абу Бәкр радиллаһу анху бик тә мәшһүр кеше була. Аны бөтен кеше белә торган булалар. Ул инде сәүдәгәр булу сәбәпле. Һәм күргән бер кеше Абу Бәкрдан сорый торган була: "Синең артыңнан кем бара?" дип. Ягъни син кем белән барасың дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны күрсәтеп. Абу Бәкр инде киная белән генә җавап бирә торган була: "Ул миңа туры юлны күрсәтүче" дип. Дөреслектә инде хидаят юлын, дин юлын күз алдында тотса да, кешеләр инде мондый гади кешеләр йөри торган юлны дип уйлап инде китә торган булалар. Аннан соң тагын бер вакыйга була. Менә шушы Курайшитлар Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны үтергәннәре өчен үтергән кешегә 100 дия вәгъдә иткәч, шушы хәбәрләрне Сурака ибн Малик дигән кеше дә ишетә. Сурака ибн Маликкә килеп әйтәләр: "Фәлән Юлдан Мөхәммәдкә ошаган кеше үтеп бара. Ул түгел микән?" дип. Сурак инде шундук аңлап ала, ләкин инде теге нәфесе аңа юл бирмәй: "Юк, алар түгел, ул фәләннәр генә" дип әйтә. Һәм теге кешеләр китү белән, кешеләргә күренмичә генә атына атланып, кылычын алып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның артыннан куа башлый. Һәм Сурака сөйли: "Мин башта инде юрадым" ди. Алар инде укны чыгарып юрый торган булалар. Һәм инде миңа аның нәтиҗәсе начар була дип чыкты ди. Ләкин мин шуңа карамастан аларның артларыннан чаптым ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның артыннан килеп җиткәндә, мин инде аның Коръан укыганны ишетә башладым. Ул вакытта Абу Бәкр алга, артка, уңга, сулга карап бара иде ди. Куркудан инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям өчен куркудан. Һәм көтмәгәндә минем атым ди җирдә, кап-каты булган җирдә бата башлады ди. Һәм инде мин аңладым, буларга бернинди дә зыян салып булмый, буларны бер саклаучы зат барлыгын. Һәм инде мин аларга мөрәҗәгать иттем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга мөрәҗәгать иттем: "Мин сезгә зыян салмыйм" дип, "Сезгә миннән берәр нәрсә кирәкме" дип. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям: "Синнән безгә бер әйбер дә кирәкми, мәгәр бер әйбер генә, безнең турында берәүгә дә сөйләмә" дип. Һәм мин инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямнан яздырып бер язу алдым. Киләчәктә миңа иминлекне тәэмин итә торган инде шундый язу. Соңыннан кире кайту юлына чыктым. Һәм һәрбер күргән кешегә әйттем: "Бу якларны мин бөтен көе карап чыктым. Монда инде Мөхәммәд та, аның дусты Абу Бәкр да юк" дип. Һәм инде көннең беренче яртысында Сурака ибн Малик Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны куаган булса, артына эзәрлек алган булса, көннең икенче яртысында ул аларны саклады. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Абу Бәкр иң беренче булып Куба җирлегенә керәләр. Куба инде ул Мәдинә шәһәренең бер читендә булган, инде ул вакытта авыл була. Анда ул 4 көн тора һәм инде анда иң беренче ислам дөньясында булган мәчеткә нигез сала. Соңыннан Мәдинә шәһәренә китә. Һәм Мәдинә халкы бөтенесе дә шушы вакыйганы көттеләр. Алар һәр көн сайын чыгып, инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның
килүен көтеп тора иделәр юлдан. Һәм инде шушы вакыт бер кеше кычкырып җибәрә: "Мөхәммәд һәм аның иптәше киләләр" дип. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламны бөтенесе инде каршыларга дип чаба. Һәм инде Анас ибн Малик риваят итә, шушы көндә Мәдинә тарихында мәңгегә калачак ди. Бу көнне ди әйтерсең лә бөтен әйбер нурланды ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларга һиҗрәт кылгач, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән соңгы пәйгамбер булган Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламны Аллаһ Тәгалә тәкъдир кылды нашы Мәдинә шәһәренә күчүен. Һәм инде бу Мәдинәлеләргә булган иң зур ниғмәтләрнең берсе. Һәм инде Анас ибн Малик әйтә, бөтен әйбер нурланды ди. Һәм бөтен бала чагасы, олысы, зуры Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламны каршыларга дип чаптылар. Һәм инде әлбәттә һәрберсе аның инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям миндә яшәсен иде дип теләде. Һәм иң беренче итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Минем дөямә тимәгез, башта ди ул Аллаһ Тәгалә алып барган җиргә барсын" ди. Һәм инде ул туктаган җир, шул җирдә инде киләчәктә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның мәчетенә нигез салалар. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям үзе Абу Аюб аль-Ансарида тора бирә. Ул анда 7 ай буе яши. Кешеләр инде аңа килеп мөрәҗәгать итәләр. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аларга диннәрен аңлатып бирә. Һәм инде иң беренче эш итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәгә, Мәдинәгә килгәч, ул инде мухаҗирларны, ягъни Мәккә мусульманнарын һәм ансарларны, ансар инде ягъни ярдәмче диючеләр дип аталучылар, аларны менә туганлаштыра бер-берсе арасында. Һәм үзенең мәчете булган Нәбәви мәчетенә нигез сала.